Гөлшәшәк Галиева. Гәззәбану. Ир бирмәк, жан бирмәк. Татар халык мәкале. Йылый-йылый ак келәтне юдым. Гәззәбану карчык инде ничә еллар һәр намазыннан соң көндәше рухына дуга кыла. Моны ишетеп йөргән студент кыз Саяра аптырап гаҗизләнә. Белеп кылган вә белми кылган гөнаһларын ярлыка, урынын җәннәттә әйлә бер Аллам дип әле җитмәсә. Көнгә 5 вакыт, Рамазан айларында тәрәвих намазы да өстәлгәч, 6 намаз була ишәле ул. Саяра үзе көнчелегеннән сабакташы Нәзирәне хәтта күрә алмый башлады инде. Әле күптән түгел генә иң якын дусты иде югыйсә. Көндәшлекләре дә ташка үлчим генә юкса, икесе дә яшертен генә бер егетне, Рәүфне яраталар. Рәүф дигәннәре бердән-бер итеп кайсын сайлар бит әле. Анысын хәзергә бары бер Аллаһы үзе генә беләдер. Менә бүген дә Гәззәбануның ястү намазыннан соң хәләл җифетем Нургали белән көндәшем Маһирә рухына дип әйтәгенә башлавы булды. Көнчелек шире белән агуланып өлгергән кызның түземлеге тәмам төкәнде. Эй, шартлыйм билләһи! Кем инде синең шикелле көндәше рухына көненә 5-6 мәртәбә дуга кылып утыра, я? Көнләшү дигән нәрсәнең кыйпылчыгы да булмаган ахры синдә, әбекәй. Эй, җаным, нинди булмаган ди ул. Бик беләсең килсә, мин алардан әле хәзер дә көнләшәм. Вәт әкәмәт, әллә кайчан җир куенында ятканнардан ничек итеп көнләшергә кирәк? Сәер. Бер дә сәер түгел, кызым, аңлаган кешегә. Алар теге дөньяда да бергә. Ә мин бу дөньяда һаман бер үзем. Япа-ялгыз каз шикелле каңгырап йөрим. Кеше хәлен кеше белми үз башына төшмәсә дип әйтмәсләре яны. Мин күргәннәрне Аллаһым берәүгә дә күрсәтмәсен, балакаем. Тыңла әле, бер кыйсса сөйлим үзеңә. Көндәшемә Нургалием белән бергә йоклар өчен ак келәтне, юнырларына мунчаны йылый-йылый юып чыгардым. Нишлим? Әнкәй шулай кушты. Кеше киленең алай бик кадерле булгач, үзең ю дип бик әйтәсе килде килүен. Соңыннан үзе дә кирип карагач шаккатты. Ай җаным, бигрәк уңганда инде үзең. Мунчаң да келәтең дә кояштай балкып тора. Бу юлы бигрәк агартып югансың дип әйтимме? Әллә селте суыннан шулай агардылар микән диде. Булай ук булыр дип көтмәгән күрәсең. Әнкәй бик шат иде. Эй, әнкәй, мин синең урыныңда булсам, бәлки өзлексез түккән күз яшьләреңнең ачысыннан шулай агаргандыр алар балам дияр идем дип үпкәмне белдердем. Ярар, вакыты җиткәч, шул ялт иткән көлеп торган мунчага беренче булып кемнәр керде дип уйлыйсың инде син? Һич уйламаганда, көтмәгәндә Нургалием белән үземә керергә насыйп булган икән бит, җаным. Көндәшем Маһирә апаң үзе шулай хәл итте дә куйды, рәхмәт төшкере. Өстәвенә ак келәтне дә Нургали белән безгә калдырып, үзе өйдә чаршау артындагы караватка ятты. Менә шулары өчен генә дә мин аны догамнан калдыра алмасыйм, җаным. Абау, әбекәй. Тұрып аптыратасың иш. Ничек инде? Шул йортның төп хезмәтчесе, иреңнең законный хатыны була торып, үзең яккан мунчага, үз ятагыңа әллә каян кайткан көндәшеңнең рөхсәтен көтеп торырга? Хурлыгыңнан шартларсың билләһи. Синең урында мин булсаммы, күрсәтерим мин аңа күрмәгәнен. Шәшеннән өстерәп, артына тибә-тибә куалап чыгарган булырым мин ул ятсызны дип, Саяра ярсып ук китте. Эй, кызыкаем, япь-яшь башыңнан каян килә сиңа шул кадәр усаллык, ә? Синең бит әле оясыннан яңа гына очып чыккан кош баласы кебек самими чагың. Күңелеңә ямьсез уйлар, тәмсез сүзләр салырга бик иртә өлгергәнсең түгелме соң, балакаем? Йомшак, изгерәк күңелле булуга ни җитә? Мондый гадәтең сине бер кайчан да яхшыга илтмәс. Ничек тә йомшаграк, юмартрак булырга тырыш. Күңел юмартлыгы үзе бер бәхет бит ул, беләсең килсә. Менә синең күңелең гел изгелектә булганда бит, әбекәй. Бәхетле иттеме соң ул сине? Юк бит, юк. Сөйгән ярыңда уртак булган. Ике малай үстереп, картлык көнеңдә япа-ялгыз яшисең.
Яныңда бер онығың гына да юк бит ичмасам. Бөтенләй чит кешеләр кулына калгансың. Ах, ялгышасың бит, Саяра. Ихлас әйтәм, ялгышасың. Әлхәмдүлилләһи шөкер, берсе дә чит кеше түгел. Араларында минем ярдәмгә мохтаҗлары да табылып кына тора. Сулышың шифалы дип күз тигәннәрне, җен зәхмәте кагылганнарны эшкерергә мине чакыралар. Кул-аяк буыннары тайганнарга да ярдәмем тия. Авыр күтәреп эшләре төшкән хатын-кызларга чүлмәк салырга да мине йөртәләр. Кулларың шифалы, файдасын күрдем, бик килеште дип күпме рәхмәт укыйлар. Аллаһының биргәненә шөкер. Бәхет түгелмени бу? Саулыгымнан да зарлана алмыйм. Күзләрем күрә, колагым ишетә, аякларым йөри, кулларымнан эш килә. Коръәнне рәхәтләнеп укыйм. Сораган кешегә юрганын да сырып бирәм, җамавымны җамыйм, барында күзлексез эшли алам бит әле. Авызымдагы 32 тешемнең 32се дә үз урынында. 77 яшемә җитеп, теш сызлауның, теш суыртуның ни икәнен дә белмәдем моңарчы. Ризыкның катысын да, йомшагын да рәхәтләнеп, тәмен белеп ашый алам. Я, бәхет түгелмени бу? Ил күз алдында дәрәҗәмне дә төшермәдем, мең шөкер. Миңа игелек кылучыларның берсен дә син әйткәнчә чит кешеләр дип санамыйм, туганнарым ук булмасалар да. Авылда, Коръән ашларында, бәби шәйләрендә, кода-кодагыйлар төшерү мәҗлесләрендә моңарчы һәр йортта урыным түрдә булды. Үзең күреп торасың, мин монда да кадер-хөрмәттә. Кәримә апаң мине үз анасы кебек тәрбияли. Аллаһының рәхмәтләре яусын аңа. Бөтен Тукай урамындагылар миңа адарынып садака китерә. Тормышның ачысын күбрәк татысам да, мин үземне бәхетсез карчык дип санамыйм, Саяра кызым. Тагын алда ни күрәсе бардыр, анысын бер Аллам үзе беләдер. Кайнанам әйтмешли, аш үтермә, тук үтер. Кыш үтермә, җәй үтер. Аз сырхау, тиз үлем бирсен Аллаһы Тәгаләм рәхмәтеннән ташламасын. Ә сиңа, Саяра кызым, теләгем шул, бәхетле була күр. Укы, морадыңа ирешерлек булсын. Аллаһы Тәгаләм сине дә яраткан ярың белән кавыштырсын. Көндәшлек ачысын күрсәтмәсен дип, янәшәсендә утырган Саяраның аркасыннан сөеп куйды Гәззәбану. Рәхмәт, әбекәй. Ә миңа күңелеңә тупас кагылганым өчен үпкәләмә, яме? Шулай да ачыклыйсы килгән тагын бер соравым туды бит әле. Миңа теләк теләгәндә көндәшлек ачысын күрсәтмәсен дидең. Амин, шулай гына була күрсен. Ә сезнең ике арагызга ничек көндәш килеп керде соң? Эй, җаныкаем. 21-нче елгы ачлык кына харап итте безне. Шул елны Нургалием дусты Нурислам белән бергә бераз акча эшләп кайтырбыз дип Ташкент каласына китте. Күп булса 3-4 ай торырбыз дигәннәр ие. Яз да үтте, көзләр дә җитте. Кайтабыз дигән хәбәрләре юк та юк. Шөкер, анысы акчасын, әйбер-сәйберләрен, азык-төлегендә җибәреп тордылар үзләре. Инде моннан соң озакламаслар, кайтып җитәрләр дип кенә йөргәндә, Нургалинең үзе эшләгән кибет хуҗасының кызы белән никахлашуы турында хәбәр килеп төшмәсенме? Һай, ул кытышкыч хәбәрне ишетеп өнсез калган чакларым, кара кайгыда кирфек тә какмый йокысыз узган төннәрем исемә төшсә, йөрәккәем әле дә булса нәкъ шул вакыттагыча сызып-сызып сулкылдый башлый. Ни бетмәгән сулкылдаудыр инде ул. Чыдаса да чыды икән бу йөрәк дигәнең. Юкса ул көннәрдән соң 60 еллап вакыт узса да, йөрәгемдә калган шул җәрәхәттән әле дә булса кан сава. Мондый гомер буе газап чиктергән, сагыш утларында яндырган, ачыдан ачы хәсрәтне дошманыма да теләмәсием. Ир бирмәк, жан бирмәк дип әйтмәсләр шул аны. Бу әйтемне нишләптер безнең әби шактый еш кабатлый торган ие. Ул аны булайрак итеп, ил бирмәк, кан бирмәк, ир бирмәк, жан бирмәк дия торган иде. Безгә һич аңлашылмый иде ул чакта. Бер көнне абыем белән
әбидән бу сүзләрнең мәгънәсен аңлатуын сорадык. Нинди кан, кемгә нәрсәгә бирергә дибез? Ул җавабында илгә яу килгәндә бик күп бәндәләрнең каны кыюлу турында ул. Ә инде иреңне чит ятларга бирәсең икән, бусы инде жан бирүгә тиң хәсрәтне аңлата. Тормышыгызда бу мәкалдә әйтелгәннәр бер үк улым сиңа, кызым Гәззәбану сиңа да кагыла күрмәсен. Раббым үзе сакласын дип әйткәлидер ул. Юк шул, юк. Әбекәйебезнең теләкләре кабул булмады. Фәрештәләрнең амин дигән сәгатенә туры килмәгәндер инде күрәсең. Абый сугыштан гарип булып кайтты. Энекәшләрнең берсе хәбәрсез югалды. Икенчесенең үлгән хәбәре килде. Ә үземә җиләк күк чагымда бит. Ирең өстеңнән өйләнгән, инде авылга кайту турында уйлап та карамый икән дигән иләмсез хәбәрне ишетергә язган булган икән. Шул вакытта, эй Раббым, ишмаса үлгән дигән хәбәре килсә, бу кадәр үк тә авыр булмасы дип җир тырмашып елаганнарым һич онытырлык түгел. Үлгәннең үкенече зур булса да, хурлыгы юк бит аның. Үлгән артыннан үлеп булмый дип, тол калган хатын хәлендә яшәүне артыграк күргән чакларым да исемдә әле. Ә иң гарләнгәнем, әткәйләр Нургалинең өйләнеп йөргәнен миннән алдарак ишеткән булып чыкты. Әмма авызларына су капканнар диярсең, берни дә сиздермичә, тыныч кына йөрүләрен белделәр. Улларының өйләнүләренә үзләре үк хәйр-фатиха бирмәделәр микән әле дигән шик туды миндә. Аларны да күрә алмый башладым. Инде нишләргә, кая барып бәрелергә? Әллә үземнекеләргә кайтып китергәме? Төннең төн буена кирфек тә какмыйча, әнә шундый уйлар белән изаланып чыга идем. Ниһаять, бер карарга килеп, таң беленер-беленмәстә шыпырт кына урынымнан тордым да, туп-туры әтиләргә юл тоттым. 15 чакрым араны ничек үткәнмендер. Үзебезнең өйгә килеп җиткәнче күз алдымда Гөл Нургалием булды. Аңа әйтәсе бөтен үпкә сүзләремне җылый-җылый тизеп бардым. Юлда эт тә юк. Әткәйләрнең дә тетмәсен теттем. Күбрәге әнкәйгә эләкте билгеле. Ничектер тынычланып киткәндәй булдым. Әмма капка төбендә минем якка карап торган әнине күрү белән тагын элеккеге хәлемә төшеп, күз яшьләремә буыла-буыла аңа таба йөгерә үк башладым. Ул да кулларын җәеп каршыма атылды. Минем киләсемне белеп, көтеп торган диярсең. Ни булды балам? Кичә көне буе нигәдер эчем пошканы яны. Төнем төн булмады, йокы да алмады. Җанымны кая куярга белмичә бәргәләнеп чыктым. Җитмәсә, атаң, үзең дә йокламыйсың, миңа да йокы бирмисең. Нәрсә дип шулай бимазаланасыңдыр инде дип мырылдап теңкәмә тиеп бетте ди. Әллә нинди изге якларың бар шул синең, әни. Көтмәгәндә башларыма төшкән кара кайгымны Аллаһы Тәгаләм сиңа да сиздергән күрәсең. Әйтсәм, әйтим инде, әни. Кияүегез өстемнән өйләнеп йөри икән бит. Локман абзый кызы белән никахлашып, шуларга йортка кергән дип әйтә башлаган сүземне дә тәмамлый алмыйча үксеп елап җибәрдем. Көтелмәгән күңелсез хәбәрдән һәм мине жәлләүдән әнием каушап калды. Бары тик теш арасыннан гына нәфрәтләнеп, «Һай, йөзе кара булгыры, мәлгун җан!» диде дә, миңа кушылып, ихтыярсыз кычкырып елый ук башлады. Бу тавышка сискәнеп, ишек алдында чуалган әтием дә капкадан килеп чыкты. «Бу нинди гарасат? Нигә улыйсыз? Бөтен авылны җыясыз бит, пычак кыргырләре!» дип, икебезне дә җилтерәтеп өйгә алып керде. «Таң тишегеннән син нишләп монда, кызым? Кодалар белән бер хәл юктыр бит!» «Эй, атасы, кызмы әле син? Үзе генә күтәрә алмаслык ачы хәсрәте китергән аны безнең янга. Әнә кияүең Ташкентта өйләнеп ята икән бит, йөзе кара. Ә без монда ник кайтмый дип аптырап йөрибез», диде әнием. «Әти җаным, булай булгач, кайтмаячак инде ул. Миңа нишләргә? Ташланган хатын, артык кашык булып ул йортта яшисем килми», дидем дә, әниемнең күкрәгенә капланып, янә үкси башладым. «Җитте сезгә! Ниткән сүз ул? Ул йортта яшисем килми имеш.
Җитмәсә анаңда чүбек баш, үз сөягебез үзебездән артык түгел, кайт кызым үз өеңә дип әйткәндер әле. Күңелеңә авыр алма кызым. Мин сиңа ата булсам да, бу сүзне кызым әйтә алмыйм. Кискән икмәк кире ябышмый. Абый энекәшләрең яшәгән бу йортта син инде киселгән икмәк. Синең үз йортың бар. Ул балаң туган йорт. Нигә әле үзеңне анда артык кашык дип саныйсың? Эш аты бит син ул йортта. Эй, кызым, ил күздән әзрәк гыйбрәт ал. Дус кызларың Хәтирә, Менәвәрә, Сәрви Җамал, күршеләребез Гатиулла, Габделбарыйлар өй эшләре белән ачлыктан шешенеп бетеп гүриясе булдылар. Авылыбызның ярты халкын бала-чагасы белән алып китте бит ул каһәр суккан ачлык. Шул Нургали кияү аркасында гына яшәп ятабыз бит әле. Шөкер, сине яраткач, безне дә ташламады. Ашаган җиренә сыер да кайта. Кияү дә кайтыр Алла боерса, менә күрерсең. Дөрес, мин аны берәр мәткә тапты ахры бу егет дип шикләнгәли башлаган идем кәнишне. Ә ул хуҗасы кызына ук өйләнеп ята икән, шилма. Бәлки, шулай кирәк булгандыр, кызым. Сезгә дигән өлешне күбрәк кайру җаен карыйдыр, кем белә. Аннан соң, кызым, Нургалиең япь-яшь, өрлек шикелле тап-таза ир кеше лабаса. Ничек диләр әле? Ашның күзе икмәктә, тукның күзе хикмәттә. Алар туклар, анда җиләк җимеш, кавын карбызда шурты. Монда гына ул ирләр бишара булып, өрәккә әйләнеп беттеләр. Чыкмаган җаннары гына калды бит инде. Шуларның кайсысы гына үзен ир кеше итеп сизәдер бишаралар. Эй, бу ачлык! Син, кызым Гәззәбану, сабырлыгыңны җуймәле. Ачуыңнан Нургалиеңә үзеңнән биздерерлек итеп хат яза күрмә тагы. Кода-кодагыйга да малайыгыз тегеләй, малайыгыз болай дип ычкындыра күрмә. Аларга илтифатлырак булырга тырыш, чырайыңны бозма. Тешләреңне кысып булса да түз. Болай да югалтканнардыр инде үзеңне. Тизрәк балаң янына кайт. Кайната кайнанаңа йылыш, диде әти җитди итеп. Һай, атасы! Таштыр синең йөрәгең, валлаһи таштыр. Әле генә килеп кергән баланы инде куа ук башладың. Жүнле ата булсаң, бер генә кич булса да кунып кит, балакаем, безнең янда аз булса да кайгыларың таралып торыр дияр идең. Әти рөхсәт итсә, иртәгә иртүк китәрем ди. Ташуның да иң көчле чагына туры киләчәк бит ул хәзер. Төне буе йокламаган, никадәр юл үткән. Йөзенә бер күтәрелеп кара ичмасам, бөтенләй сулыгып калган бит. Башына төшкән ачыдан ачы хәсрәте белән бездән башка кемгә барсын инде ул? Үзе дә бала гына бит әле, дип өзгәләнде әнием. Ә әти һаман үзенекен тәкрарлады. Бу кадәр чүпрәк баш булсаң да булырсың икән, Сәгыйдә. Бала имеш. Кызың үзе бала анасы бит инде. Күкрәк баласы Хафизы нишли икән анда. Ими көтеп елап яткан баланы ник уйламыйсың син? Кодалар нишләтергә белми азапланалардыр. Кызыңның бу сансызлыгы кодалар алдында безне дә оятлы итә дип борчыласы урынга. Ярар, мин гомер буе чүпрәк баш булдым инде. Син акыллы, рәхимле ата булып, бәлки аны үзең илтеп, кодаң белән тыныч кына сөйләшеп тә кайтырсың. Күптәннән күрешкәнегез дә юк. Гәззәбануга да кайтып керү җиңелрәк булыр дип, әни хәлне җайларга тырышты. Әмма әти кырт кисеп, үзем дә йөрмим, сине дә җибәрмим. Ничек килгән, шулай кайтып та китәр. Жәлләгән булып, әллә син аңа файда эшлисеңме? Кайнана кайнатасыннан узып йөрмәсен. Чәеңне эчерсәң эчердә, абыйсы белән җиңгәсе кайтып җиткәнче озат үзен, диде дә өйдән үк чыгып китте. Эх, әти, соңгы өметемне дә кистең бит. Инде миңа нишләргә генә каласың? Сезнең янда әзрәк эшемне бушатырмын. Килгән килеш бәлки кунып та китәрмен. Тегеләрне дә бераз хафага салырмын дип уйлаган булдым тагы. Яшь бала белән иза чиксәләр, кайнатам да эзли чыкмый калмас. Бәлки әле мондадыр дип уйлап, мине алмага килер дип тә өметләнгән булдым тагы.
Сезгә аркаланып булса да, үз атаңа шулай кадерсез булгач, кайныштан нәрсә көтәргә кала? Әтине шуның кадәр үк каты бәгырьледер дип уйламый идем. Хәерчегә җил каршы дигәндәй, монда кадәр килеп, әни сине кайгыга батырып калдыру гына булды бит әле бу. Ярый, бик бетерешмә инде. Нишләмәк кирәк? Өлешемә тигән көмешем, язмыштан узмыш юк диләр бит. Юк, шәй дип тә әйтмә. Әтинең шәйе дә бугазымда мәңге китмәс төер булып калды. Ярый, әни. Мин килгәнне җиңгиләргә әйтеп торма диюгә, әни үзәкләре өзелердәй булып, балам, бәгыр кисәгем, зинһар, безгә рәнҗемә, сабырлыгыңны җуйма. Атаңны да аңларга тырыш. Ничекләр генә кайтып җитәрсең икән, балакаем, Аллага тапшырдык. Олы күпердән чык, яме, кечкенәсен ташу баскандыр инде, диде. Әниемнең ни кадәр генә мине озата барасы килсә дә, әти сүзен хаклаптыр инде, капка баганасыннан ары узалмады. Әле дә булса, күз алдымда аның өзгәләнеп, җылап калганнары. Исән йөрсә, бер кайтыр. 3-4 айга дип чыгып киткән Нургалинең соңгы хаты килгәнгә дә ярты ел узып бара. Әтисе киткәндә туып кына калган уллары Хафиз да 3 яшен тутырып килә. Бу 3 ел Гәззәбану өчен ялгызлыкның ачы газаплары, тирән сагышлары белән иксез-чиксез елларга әйләнде. Күрше Нурисламның бүген иртүк кайтып төшкәнен ул кайнанасыннан ишетте. Килен, Нурислам кайткан ди. Үзенең кергәнен көтик микән, әллә үзебез генә кирип чыгабызмы? Нургалидән хат мазар булса да алып кайтмый калмас, хәлләрен тизрәк беләсе. Бу хәбәрдән Гәззәбануның йөрәге өзелеп төшәрдәй булып дөпелди башлады. Кинәт башы әйләнеп китте. Чак кына мич кырына ябышып өлгерде. Кайнанасы аның бу хәләтен сизмәде дә кебек. Әллә сизмәмешкә генә салындымы? Авырлык белән генә булса да ул үзен кулга алды. Әмма Нурисламны бик күрәсе килсә дә, әнкәй, бар әле үзең генә кирип чык. Әткәй абзар кура тирәсендә генәдер. Икегез бергә керсәгез дә әйбәт булыр. Мин бала янында гына калыйм әле. Без юкта уянып китсә, я куркып елый башлар дигән булды. Кайнанасы чыгып китүгә, Гәззәбану күңелендәге авыр хатирәләрдән кузгалган давыл өермәсенә ирек куеп, үксеп елап җибәрде. Нурисламның бәйләнүләре генә җитмәгән, хәтта ахирәте саҗидәсенә кадәр: Гәззәбану җаным, ахирәткәем, зинһар тыңла сүземне, тик рәнҗи генә күрмә, яме? Нурислам сине күрдеме, бөтенләй әллә нишли, күзендә ала алмый синнән. Минем ул эшкә күптәннән инде ярамаганымны үзең дә беләсең ич. Нурислам көндә китәм, башка түзәр хәлем юк дип җанымны ашый. Синнән авыр ис килә. Шунда ук күңелем булгана башлый дип яныма да ятмый бит. Мин китсәм дә, Гәззәбану ахиратың сине ташламас әле. Исән булсам, ярдәм кылучыларыңның берсен дә буш итмәм. Син мине тоткарлама инде ди. Анда аның никахлашкан ук булмаса да, кемедер бардыр дип шикләнәм. Яңадан китсә, синең Нургалиең шикелле никахлашып та куяр дип куркам. Борынгыларның ир бирмәк, жан бирмәк дип әйткәннәрен син үзең беләсең бит инде. Үзем үлсәм дә, кызым әтисе янында булырые. Әле чыкмаган жанда өмет бар дигәндәй, Алла кушып терелермен дип тә өметләнәсем килә. Ахирәткәем, әгәр син Нурислам белән сирәк кенә булса да бергә булгаласаң, билләһи газим, ул Ташкинына кире китмәс ие дип уйлыйм ди. Эх, Саҗидә, син мине кем дип белдең? Әллә инде миннән көнләшеп ятасыңмы? Үз акылыңдамы соң син? Мин сездә еш булам икән Нурисламың янына түгел, юк вакытларымны бар итеп сиңа ярдәм итәргә дип керәм. Әгәр дә бу сүзләреңне мине сынар өчен генә булмыйча чынлап әйтәсең икән, син моның ахырын уйлап карадыңмы, юкмы? Ахирәтеңнән көндәш ясамакчы буласыңмы? Син әле көндәшнең нәрсә икәнен белмисең шул. Көндәш инде ул. Менә мин
Зур гынах икәнен белсәм дә, көндәшемә еш кына хәтта үлем теләгән шакларым да була. Тели белсәң теләк, белмәсәң имгәк диләр. Аллаһым үзе сакласын, газиземә бирмәсен. Әгәр авызыңнан тагын мондый сүз чыгарасы булсаң, мине бар дип тә белмә. Валлаһи дип әйтәм, бусагаңнан да атлап керәсем юк. Күп тә үтмәде, Нурислам китте. Хатларын да, ярдәмен дә җибәреп торды үзе. Әнә үлә, менә үлә дип торган Саҗидә дә аякка басып килә. Инде кәҗәсен дә үзе сава башлады. Ире дә кайткач, аягы җиргә дә тимәс инде. Үзлегеп китүдән Аллам сакласын. Һәм Нурислам инде Ташкент якларыннан әйләнеп тә кайтты. Нургали турында Гәззәбану ни уйларга да белмәде. Нәрсә булды соң безнекенә? Әллә үземнең күзләрем генә тиде инде? Шамасызрак соклана идем шул. Бер генә дә килмәгән җире юк бит. Киенеп куйса да, ялан эз калганда да карап туя алмый идем үзенә. Күзләремне уятымнан гына читкә алган булырым. Ходаем, нинди генә гынахларым өчен җәзалыйсың икән мине? Мәхәббәтебез дә Саҗидәләрнекенә караганда күпкә көчлерәк тә, хислерәк тә иде бит югыйсә. Дүртәү бергә кич утырган чакларда Нургалинең мине гел назлап торуыннан Саҗидә бераз көнләшеп тә куя иде шикелле. Хәзер мин алардан көнләшеп утырам түгелме соң? Тәүбә, тәүбә, әстәгъфирулла, гөнаһ җыюдан үзең сакла дип үзгәләнде хатын. Ире турында берәр хәбәр ишетәсе килсә дә, Нурислам янына керергә хурланды, кимсенде Гәззәбану. Мин кемнән ким? Кызлар күк матур чагым. 20 яшемдә генә булсам да, таш Нургалием төсле таза, матур малай үстереп ятам бит әле дип уйлап куйды. Күрше күләндә аны яратып, безнең Гәззәбез дип кенә йөриләр. Ил күз каршында да яманаты чыкмады. Авылдагы барлык яшь киленнәр арасында иң тыйнак, сабыр, ягымлы булуы белән аерылып тора. Шибәрлеге, эшкә уңганлыгы ягыннан да аңа тиңнәр бу тирәдә юктыр мөгаен. Тик Нургалинең Гәззәбану өстеннән өйләнеп, 3 ел буе кайтмый йөрүен авыл халкы да аңлый алмады. Шул жүнсезнең кыткысына бирелмәгән булса, малай да атасы янында, үзем дә ир канаты астында булырыйк. Әнкәй дә миннән көнләшеп, әткәйне таламасы дип Гәззәбану үзе дә иренең читкә китүен Нурисламнан гына күрде. Әллә әнисенең артык борчылып, үкси-үкси елавы тәэсир иттеме? Хафиз елап уянды. Өйгә килеп кергән Зариф абзый килене белән оныгының ашыргаланып елап утыруларын күргәч, ни әйтергә дә белмичә каушап калды. Ана белән баланың бергә үзәк өзгеч елавыннан тетрәнеп, көч хәл белән генә «Бу ни хәл? Ни булды сезгә?» дип кенә сорый алды. Күрше Нурислам кайткан. Безнеке тагын юк. Эй, балакайларым, шул гынамы? Бөтенләй кытымны алдыгыз бит. Әллә ниләр уйлап бетердем. Исән генә булсын, исән йөрсә бер кайтыр Алла боерса. Я Раббым, рәхмәтеңнән ташлама. Барыбызга да күркәм сабырлык бир. Бигрәк тә бу ике балага көтелмәгән шатлыклар иңдерсәң ие. Аларны Хызыр Ильяс канаты астында йөртә күр. Кайнатасының бу сүзләреннән бераз тынычлана төшеп, ана да, бала да елаудан туктадылар. Ул арада зур гына төргәк күтәреп, кайнанасы Зөлкамал кайтып керде. Аллаһының биргәненә мең шөкер. Нурислам безгә дә күңелле хәбәр алып кайткан. Тиздән безнең Нургали да кайта икән. Хафиз улам, әтиең сиңа тәмле мәмиләр җибәргән. Тизрәк сүт игәле бу төргәкне. Хаты да шуның эчендә, диде Зөлкамал. Иренең кире әйләнеп кайтуына өмете киселеп барган Гәззәбану өчен моннан да сөенечлерәк хәбәр булырга мөмкинме соң? Әнкәй җаным, авызыңа балдамай. Кайчан кайтам дигән, төгәл генә әйттеме? Нигә Нурислам белән бергә кайтмаган? Шәт бөтенләйгә кайтадыр инде, име? Бөтенләйгә кайтам дигәнме? Зариф абзый карчыгының кулындагы төргәкне алды да, күңеле тулудан ахыры сүзен дә әйтә алмыйча бер авык тынып калды. Аннан бисмилласын әйтеп, төргәкне өстәлгә куйды һәм тегелгән урыннарын килененнән сүтәргә кушты. Үзе яшь тулы күзләрен күрсәтмәс өчен оныгын кочагына алды. Гәззәбануның бөтен уе тизрәк төргәктәге хатны табып уку иде.
Хафиз бабасыннан ышкынып китеп, өстәлгә үк менеп утырды. Ниһаять, 2 такта шәй арасыннан хатлар да килеп чыкты. Гәззабану үзенә дигәнен күкрәгенә кысып, икенчесен кайнатасына сузды. Икесе дә читкәрәк китеп хат укырга керештеләр. Әзелкамал карчык улына рәхмәтләрен укый-укый бүләк санак белән күчтәнәшләрне карый башлады. Эй, килен, менә сиңа Нургалиең нинди затлы матур күлмәк җибәргән. Ә миңа 50 дә матур шәл яулык, бабайга түбәтәй, 56 җепләр белән чигелгән инде, рәхмәт төшкере. Карагыз әле, Хафизына дигәнен аерым төргән балакаем. Сүз тыңлап алып кайткан Нурисламга да Аллаһының рәхмәтләре яусын инде. Гәззабану бу сүзләрнең берсен дә ишетмәде. Маһирә белән икәү кайтырга булдык. Аның барыгызны да бик күрәсе килә. Улым Хафизны бигрәк тә дигән сүзләрен укыгач, тораташтай катып калды. Әле генә тулган айдай балкып торган нурлы йөзен әйтерсең лә кара болыт каплады. Хатны укып бетерергә дә көче җитмәде. Хат тоткан куллары хәлсезләнеп аска салындылар. Аның сүнеп калган күзләре кинәт уенчык ат белән уйнап утырган Хафизга төште. Сабый кулындагы кәнфитен шиметеп каба да, аннары уенчык атын сыйламакчы була. Баласының шатлыктан балкыган йөзенә дә Гәззабану битараф иде. Тик кайнанасының күчтәнәшләрне бүлгәләп, буларын табынга үзләре кайткач куярбыз, Аллаһы боерса дип әйткән сүзләреннән айнып киткәндәй булды. Бигрәк тә үзләре кайткач дип айрата шатланып әйтүе Гәззабануның йөрәгенә агулы ук булып кадалып, аны бөтенләй чыгарыннан чыгарды. 3 ел буе күңелендә биялеп торган үпкә ачулары ташкын булып тышка ыргылдылар. Ихәнкәй, мине килен итеп төшергәндә, синең булай куанып йөргәнеңне бер дә хәтерләмим. Бүген миңа үч итеп шулай кыланасыңдыр инде. Төптәнрәк уйлый алсаң, минем дә хәлемә керер иең. Син дә бит ир хатыны. Яшең 50-гә җитсә дә, әле әткәй белән бер түшәктә йоклап, миннән көнләшеп маташасың, әдәм көлкесе. Әгәр кеше кара ишетсә, миннән түгел, әнкәй, синнән өмет үзәчәкләр. Моңарчы әллә һаман хат укып, әллә инде укыганга гына салышып тыныч кына утырган Зариф абзый түзмәде, телгә килде. Килен, Гәззабану! Сабыр, балам, сабыр. Сыер дуласа, аттан яман дигәндәй гомер кыланмаганны нишләвең бу? Әнкәң сине каршылаганда да шулай ук куанып йөрде, оныткансың гынадыр. Никадәр кырыс холыклы булса да, кешегә үч итә торган гадәте юк аның. Ул бит ана кеше. 3 ел буе күрмәгән бердән-бер улы кайта. Ник 2 ягына 2 хатын утырып кайтмый? Аның әлегә анда эше юк. 10 баладан бердән-бер исән калган улы, күз нуры Нургалия кайта бит. Ана кешенең бу шатлыгын күпсенеп утырсаң, Аллаһы Тәгалә әллә ни бирер. Тфу, әйттем исә кайттым. Нинди генә хәлдә булсаң да, олы кешегә иреңнең анасына каты бәрелүең бер дә ярый торган эш түгел. Инде җаным, үзең дә әни кеше лабаса. Аллаһының биргәненә шөкер. Тик безнең күксезгә дә бер бала белән генә калырга язмасын. Бер бала, ярты бала. Гомер буе аның өчен ут йотып яшисең. Үгет нәсихәтең өчен рәхмәт, әткәй. Кызыбрак киттем бугай шул. Нишләмәк кирәк? Алар кайтып төшкәнче, миңа Хафизны алып китәргә генә калыр ахры. Менә хәзер дә янымда ирем булса, син әнкәйне яклаган күк, ул да мине якламый калмасые. Ирле кеше идел кичкән диләр шул. Ә ир какканны мир кага. Миңа да әкренләп шулай булыр инде ул, диде дә Гәззабану тагын елап җибәрде. Нәрсә тузга язмаганны сөйләп утырасың, килен? Бер каяда китү юк. Алма күк баланы ятим итәргәме? Бер киселгән икмәкнең кире ябышканы, ай-һай. Бездән ризалык көтмә. Булганына азрак шөкранада кыла белергә кирәк. Шул Нургали аркасында бит күпме кеше кырылганда 21нче ел ачлыгын күрмәдек. Бу юлы да әнә никадәр әйберләр җибәргән. Безгә дигән хатында 2 сүзнең берендә Хафиз белән сине сагынуы турында яза.
Әйдә булмаса, карчык, самаварыңны яңартып җибәр, күчтәнәчләр белән тәмләп чәй эчеп алыйк. Хатны да кычкырып укырмын. Гәззәбану килен камыр куйсын, син карчык аш салып җибәрерсең. Кичкә Нурисламнарны алдырырбыз боерган булса, өйлә намазына кадәр күршеләрне үзем чакырып чыгармын. Гәззәбану елавыннан туктый алмыйча: Әйе, сезгә улыгыз кадерлерәк шул. Минем хәлемне күз алдына да китереп карамыйсыз. Алар парлашып мунчага кереп киткәндә, кичләрен бергәләп йокларга ятканда миңа нишләргә кала? Моңа ничек түзәргә кирәк? Ирен üzülеп сөйгән хатынга бу минутларда я үзенә кул салырга, я акылдан шашарга гына кала түгелме соң, диде. Аллаһым үзе сакласын, дип бу сүзләрдән сискәнеп китте Зариф абый. Тәүбәгә кил, балакаем, Худайдан сабырлык сора. Без синең хәлеңне аңлыйбыз, килен, аңламаган кая ул? Нишлик соң? Сиңа түземлек теләүдән башка нәрсә эшли алабыз соң? Безгә үпкәләмә инде. Үз балабыздан бер дә ким күрмибез бит сине. Аннары ике кулын күтәреп, Аллаһы Тәгаләгә ялварып дуга кылды. Рабби ясир ва ла тугассир сахил галейна, я Рабби ва таммим бил хайр. Раббым, бир җиңеллек, бирмә авырлык, безгә уңайлы ит һәм хәйре белән тәмамла. Нәкъ шул вакытта кеше яктан парларын чыгарып кайнап торган самавыр күтәреп Зөлкамал килеп чыкты. Ул бер нәрсә булмаганда ягымлы гына: "Әйдәгез, барыгыз да табын янына, яңа такта чәй, тәмле күчтәнәчләр белән сыйланып алыйк әле. Килен, син әле бүләкләрне дә карамадың бит", дип Гәззәбануга карап алды. "Юк, әнкәй, миндә чәй кайгысы түгел әле. Сез үзегез ишегез, сыйланыгыз. Ә мин Нурислам белән сөйләшеп чыгыйм булмаса." Үзе тиз генә яшьле күзләрен, битен юды да, чаршау артына кереп үз башын алыштырды. Яшел төстәге 5 куштанлы, билдән үзек итеп тегелгән, гәүдәсенә сыланып торган күлмәген киде. Ак батист яулыгын артка чөеп бәйләп куйды. Биленнән узып киткән калын толымнарының берсен күкрәк ягына салды. Инде чыгып китәм дигәндә генә Хафиз: "Әни, мин дә синең белән тәскиләләргә киләм", дип, уенчы гатын күкрәгенә кысып, әнисенең кулына килеп ябышты. "Алайса, сиңа да тәти күлмәгеңне кияргә кирәк", дип, Гәззәбану аның да өстен алыштырды. Бу матур манзараны карап торган өлкәннәр, куанып, айрата Гәззәбануның тал чыбыгыдай сыгылып торган зифа буена, озын калын чәч толымнарына, әле генә күргәндәй сокланып туймадылар. Әмма күңелләренә күпме нур өстәгән бу илаһи соклану аларны тирән шомга да салды. Әгәр бу балалар, бая Гәззәбану әйткәнчә, бездән китә калсалар, үзләре белән тормышыбызның бөтен ямен алып китәчәкләр бит. Яшәүебезнең бер мәгънәсе дә, бер кызыгы да калмаячак дигән уй Зарифның йөрәген телгәләп алды. Шундый ук хисләр кичерүдәндер ахры, кайнанасы да ягымлы гына итеп: "Балакайларым, зинһар анда озак юанырга карамагыз. Без сездән башка чәйгә утырмыйбыз", дип, тышкы ишеккә кадәр үзләрен озатып калды. Әтисе алдында яңа зур курчак тотып утырган Тәскирә, Хафиз килеп керүгә: "Әтием кайтты, әтием", дип курчагына күрсәтә-күрсәтә такылдарга кереште. "Менә миңа нәлшә алып кайткан, матулмы? Хәзер безнең кәҗәне үлтәләп такмак әйтә алмассың. Без дә шыйыл алабыз. Әти шулай диде." "Шыйыл түгел, сыйыл дигән сакау", дип Хафиз кырт кисте. Әллә инде Тәскирәнең атасы алдында утыруыннан көнләштеме, малай үзен үтә төксе тотты. Нурислам кызын алдыннан төшереп: "Субханалла, машалла, мин кайтканчы ничек матур булып үсеп куйган безнең кияү. Әле кайчан гына төпсез ыштаннан артын ялтыратып мүкәләп йөргән малай чишти егет булган бит, әй. Маладис, кияү. Кил әле үземә, бер рәхәтләнеп сөйләшик", дип, Хафизны кочаклап алмакчы булды. "Мин кияү түгел, мин Хафиз Ялуллин", дип, күрше абыйга горур гына караш ташлап, әнисе артына ук йылышты малай. Өлкәннәр көлешеп куйдылар. Гәззәбану белән күрешкәндә, Нурислам элеккечә аңа соклануын яшерә алмады. "Күрше, ни гаҗәп, син һаман чибәрләнә генә барасың, күзем тимәсен.
Нургалиең күрсәме, валлаһи дип әйтәм, сиңа өр-яңадан үлеп гашыйк булачак. Нургали исеме чыгуга, Гәззәбануның күзләренә мөлдерәп яшь тулды. Нурислам аны бу халәтеннән аралау өчен тиз генә сүз катты. Хафиз Ялуллин, мин дә сиңа бүләк алып кайттым бит. Яле, безнең кәҗә турындагы такмагыңны әйтеп җибәрче. Алдан бүләгеңне күрсәт, аннан әйтәм. Хафизның бу сүзләреннән соң Тәскирә ашыга-ашыга яңадан әтисенең алдына менеп утырды. Нурислам кесәсеннән бик матур кош килбәтендәге таштан ясалган, матур итеп буялган сыбызгы алып сызгыртып та җибәрүгә, Хафизның йөзенә кояш чыктымыни. Шымырттай чим кара күзләреннән нурлар чәчеп, сыбызгыга текәлде. Кәҗәкәй, имиләле бәләкәй, бил чыкылда сөт билми, вәт уңмаган нәмәкәй, дип кызу-кызу сөйләп тә китте. Әти, дилеш әйтми ул, безнең кәҗә шөтне беләшен килшә, 2 чыкыл билә. Шыбыжгыңны билмә аңа, миңа билгәмә әти. Хафиз дәшмәде, коелып төште. Тәскирә, алайша үзем әйтәм, дип такмакларга тотынды. Тәшкилә йылый икән, битендә юмый икән, юалый ул битен, кәҗәше билми шөтен. Хафиз кызга усал караш ташлап, минем дә әти кайтыл әле. Мин дә сиңа белнәлсә билмәм, дип елап ук җибәрде. Нурислам тиз генә сыбызгыны аңа сузып, матурым, мин бит аны сиңа дип ап кайттым. Сыбызгы сызгыртып йөрү кызлар эшемени. Әнә уйнасын курчагы белән. Тиздән синең дә әтиең кайтыр. Кара сиңа нинди матур ат җибәргән, тагын әллә ниләр ап кайтыр әле, дип малайны юатмакчы булды. Әмма Хафиз сыбызгы кулына эләгүгә йөгереп өйдән үк чыгып китте. Шиксез шатлык хөкем сөргән бу гаиләдә малайның күңелендәге фаҗиганы аңламадылар да кебек. Үзара көлештеләр генә. Тик Гәззәбану гына бу көлүгә кушылмады. Киресенчә, ачы күз яшьләре белән елап җибәрүдән үзен чак кына тыеп торды. Саҗидә ахирәтен юатыр өчен микән, син бит мине җаным аякка бастырдың. Кеше иттең. Менә күпме вакытлардан соң бүген, Аллага шөкер, яңадан Нурисламыма хатын булу бәхетен татыдым. Менә сиңа нинди матур атлас күлмәклек, әле тагын озын чуклы ефәк шәләп кайткан. Яле, беркәнеп күрсәт әле, дип бүләкләрне аның кулына тоттырды. Кара син буларны нинди җитезләр. Шул арада инде өлгергәннәр дә. Шатлыгыңнан үзеңә дигән бүләкләрне дә миңа бирәсең ахры. Андый вакытта хатын кызны артык юмарт була диләр иде. Әллә дөрес инде? Сүзгә Нурислам кушылды. Юк, Гәззә, бу хас сиңа дигәннәре. Ал син аларны. Минем төсем итеп киярсең. Мәңге онытасыбыз юк изгелекләреңне. Аллаһның рәхмәте яусын үзеңә барысы өчен дә. Нурисламның үзенә якын ук килеп, бигрәк тә барысы өчен дә дип күзенә карап әйткән сүзләреннән Гәззәбануның 2 бит уртасы алма кебек кызарды. Рәхмәт инде. Тик мин аларны алмасыйм. Әгәр миңа яхшылык эшлисегез килсә, бәлки башкача килешербез. Безнеке авылдагы язгы эшләрне дә бөтенләйгә онытты бугай. Бар авыр эш әткәй белән миндә. Кайтуны да җыен вакытына гына көйләгәннәр. Ай-һай, хитрилар да инде. Анда да җыен кунагы булып, парлашып кына кайталар бит, җан киекләре. Гызрым шул, күрше, язгы эш вакытларында безгә әзрәк булыша алсаң, бик разый булырым. Эшләрне бетергәч, Хафизымны алып китәрмен дип торам. Бөтенләйгә дип әйтүем түгел. Безнең өйдә, Әсма килен янында без түгел, әтиләр дә артык җанга әйләнеп бара. Нургалиләр киткәч, монда кайтырбыз. Әле ярый әткәй безнең өчен үлеп тора. Исән генә булсын инде. Гәззәбану яшь тулы күзләрен Нурисламнан читкә алды. Эй, Гәззәбану, туктале, ташласана бу тузга язмаган сүзләреңне. Мин анысы көчемнән килгәнчә ярдәмемнән ташламам. Ә Нургалинең моңарчы кайталмавы һич сезне онытканнан түгел. Син дип үлә ул. Сагынуына чыдый алмыйча, инде ничә мәртәбә бөтенесен ташлап китәргә җыенды. Аның өстендә шул кадәр күп товар хәзер. Лукман абзый товарны Кытай, Төркия тагын әллә кайлардан ала башлады. Шәреп байыды ул. Бүтән кибетләр өстеннән синең Нургалиеңне хуҗа шикелле тота. Ну, башлы да малай булып чыкты ул. Тәки менә дигән итеп алып бара бит шундый зур эшне. Дөрес, Лукман абзый аны ярты елдан артык
тәҗрибәле сәүдәгәрләр кул астында өйрәнчек итеп тә йөртте. Бәк шымарды ул хәзер. Әлләзрәгә генә кияү итте дип беләсеңме? Нургалинең акчасы да күп. Сезне үз янына алып китмәкче була. Йортта белешеп йөри бугай. Миңа сер итеп кенә, әгәренки әтиләр бик каршы булсалар, авылга кайтып 2 катлы өй салам да, 1нче катында кибет ачам диде. Ә син жүләр баш китәргә җыенгансың. Хәзер нәрсәдер шунда бөтен дөньясы буталып бетте. Сәвитне сүгеп, алтыннарын яшереп йөргән байлар өр-яңа кибетләр ачалар. Туктап калган фабрикаларны эшләтә башладылар. Ленин да аларны яклый икән. Моны хөкүмәтнең НЭП дигән өр-яңа сәясәте диләр, һич аңламассың. Иреңне Маһирәсе белән кайта дип елап сыктап йөрмә. Аның синнән бер дә артык җире юк. Зур укымышлы дисәләр дә, хатын-кыз инде ул. Конечно, калфакны кыңгыр салып, җир себерерлек озын күлмәкләр, укалы камзуллар киеп, бик үкчәле бәтинкәләрдә кырт-кырт басып йөргәч, әллә кем булып күренәдер инде. Кайтсын әле, кайтсын. Синең чибәрлегеңне, кулларыңда ут уйнатып эшләгәннәреңне, атасына охшаган менә дигән малай үстергәнеңне күрсәме, коелып төшәчәк әле ул. Бала табарга яраклы түгел икән дип тә ишеттем әле мин аны. Дөресттерме, юктырмы, бу кадәрсен анык кына әйтә алмыйм. Гәззәбану Нурисламның бу сүзләренә бик үк ышанып бетмәсә дә, бераз тынычлана төште. Шәйгә утырырга никадәр кыстасалар да, каласы итмәде. Өенә, үзенекеләр янына ашыкты. Авыл халкы мәш килә. Тиздән җыен. Хатын-кызлар өмә ясап өй юа, мунча яга. Яшьрәкләре яңа күлмәк тектерү хәстәрен күрә. Ир-атлар сабанда арыган атларын тәрбияләү, тарантас, ат збруйларын тәртипкә китерү белән мәшгульләр. Хәллерәкләре атларын чабышка әзерли. Карт-коры бабайлар абзар кура тирәсен җыештыра. Ишек алды капка төпләрен себерә. Көрәшчеләр инде атна буе сарык шулпасы белән итен ашап, чи йомырка эчеп тәннәренә көч җыя. Малайларның да шөгыльләре күп. Исәйгәнрәкләре йөгерешкә әзерләнә, һәрберсенең хыялында беренче булып килү билгеле. Ә кечерәкләре исә җыен иртәсендә иң алдан торып йомырка, чикләвек, кәнфит прәннекләрне күбрәк җыйнау хыялы белән яна. Шуңа күрә чүпрәк капчыкны зуррак итеп тектереп кулларына алганчы, апа җиңгинең берсенә дә тыңгылык юк. Әниләрен көненә ничә мәртәбә «Әни, үзең торганда мине уятырга онытма, яме» дип, ә кайбер шаянраклары «Мине үзең уянганчы ук уят, белдеңме?» дип йөдәтеп бетерәләр. Инде җыенга 1-2 көн кала, хатын-кыз нәкъ бәйрәменә хас бөтен дирбиясен кертеп, татлы чәй ризыклары әзерләү һәм ипи салу мәшәкатьләренә чума. Ул көннәрне хатын-кыз кулында күәстер, җилпуштыр, иләктер, чәй камыры өчен генә тотыла торган агач чиләктер чиратлашып бии башлыйлар. Ипи күәсләренә аерата эш күбәя. Алар күршеләр арасында чиратка басалар. Һәр йортның үз күәсе булмавында тирән мәгънәдә ятадыр әле. Гадәттә күәсне юып тормыйлар, өстәвенә ипи салу өчен баш ясарга бер тутам әче камырында калдыралар. Бу көннәрне мичләр хәтта 2 мәртәбә ягыла. Өй эчендәге кызулыктан миләр пешәрлек була. Чәй янына куела торган балан, эремчек бәлешләре, баллы паштет, кортлы сумсалар, чәкчәк, бавырсак, кыш теле шикелле татлы ризыклар өчен бодай онын җиз иләктән генә илиләр. Эченә сары май, сөт өсте, шикәр комы салып, йомырка сытып, сөткә генә басылган камыр, чүпрәсен дә мулрак җибәрсәң, күзгә күренеп кабара башлый. Шул камырдан ясалган татлы ризыклар бала чаганы мич тирәсенә беркетә дә куя инде. Алардан аңкыган хуш искә, өлкәннәрнең дә авыз сулары килгән чакта балалар ничек түзә алсын? Маңгайларыннан борчак-борчак тирләр тамып торса да, әмма өйдән чыгу юк инде. Әниләре йөзләре килә микән, көеп китә күрмәсеннәр тагы дип мич капкачын ачкалап караган саен, бала чагада мич авызына ук кирип китәрдәй булып мәш килә. Әни, әнә почмакта торган бәлеш кызара башлаган бит, анысын алырга да вакыттыр. Әни дим, пештек кенә бирерсең инде, яме? Кунаклар килгәч, кем үзен тәти тота, шуңа иң тәмлеләрен бирермен дип әниләре кисәтеп куя. Әйе, мич ашларыннан аңкыган хуш исләр өйләрдән ишек алларына, хәтта урамнарга кадәр таралды.
Әле күптән түгел генә ачлыкның ачык азапларын кичергән һәм күп кенә газизләрен югалткан авыл халкы күңелендә ирексездән авыр хатирәләрен дә кузгатты. Эй җаннарым, бу бәхетле көннәрне сез генә күрә алмыйсыз бит. Инде газиз Аллам, башка бер кайчанда бәндәләреңне ризыксыз калдыра күрмә. Гүриясе булган газизләребезнең урыннарын җәннәттә кыл дип елашып та алдылар. Җыенга нәкъ әүвәлгечә бөтен шартын үтәргә тырышып әзерләнү, ни генә булса да көйек халкының күңел яралары төзәлә башлавын күрсәтә иде. Узган елның мул уңышларыннан ниһаять халыкның тамагы туйды, өсте бөтенәйде. Шатлык өстенә шатлык булып быел да чәчүне тәмамлауга 2 көн рәттән талгын гына җиргә тәмам сеңдереп җылы яңгыр явып бетте. Әйтерсеңлә табигать үткән елларда бөтен яшеллекне көйдереп бетергән корылыгы өчен, ач үлем җибәргәне өчен гафу үтенә, хатасын төзәтә. Өстәвенә, кояшлы яңгыр вакытында күк йөзендә әкияти салават күпере сузылды. Урамнар бала-чага белән тулды. Аларның чыр-чуларыннан һәм яңгыр яу, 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 тәти кашык базарда, тәмле ботка казанда дип сикерә-сикерә такмаклауларыннан авыл шау итеп торды. Бу матур манзарага карап сокланмаган кеше калмагандыр. Ә картлар буларның барысында быелгы уңышның мул булачагына юрады. Җыен көне якынайган саен, Гәззәбануның күңелендәге кара шом да үскәннән үсә барды. Нургалиләрнең кайтып төшүләре, нәкъ егетләрнең бүләк җыю көненә туры килүе дә аның эчен пошырды. Яшь хатын. Нургалинең яшь хатыны белән кайту хәбәре бөтен авылга таралды. Яше карты бары да Гәззәбануны кызганды. Шәригать нигезендә мөселман ирләренең 2-3 хатын белән торуы гадәти хәл саналса да, көйектә хәзерге Фарук мулланың бабасыннан башка берәүнең дә 2 хатынлы булуын хәтерләмиләр. Күрше-тирә авылларда да мондый гаиләләр булмаган. Ил өстендә 6-нчы елын хакимлек итүче Совет хөкүмәте шәригать кануннарын катгый тыйган бер чакта Нургалинең бу кыланмышын аңлый алмый йөдәделәр. Урыс байыса чиркәү сала, татар байыса хатын ала дигәндәй, безнең егет тә артык байып киткән ахыры дип сөйләнделәр. Шулай да бу хәбәрне фәкыйрлеге аркасында вакытында өйләнә алмый калган, инде менә 2 ел авыл советы рәисе урындыгын биләгән Фатих үзенчә кабул итте. Нургалинең Ташкентта өйләнүен ишетүгә, элек тә күзе төшеп йөргән Гәззәбануга өметләнә башлаган иде. Инде авылга парлашып кайтасыларында ишеткәч, Гәззә түзмәс, аерылыр дип уйлады. Әгәренки шулай килеп чыга калса, балалы дип тә тормасыйм дип хыяллана ук башлады. Гәззәбану кайнатасының Нургалиләрне каршы алу мәшәкатьләре белән ыгы-зыгы килгәненә гел битараф калды. Килен, үзеңә мәгълүм, тегеләрне каршыларга мин Хафизны да алып бармакчыйм. Нурислам, баланы да азаплама, үзең дә хафаланып йөрмә, мин генә барыйм ди. Син нәрсә әйтерсең икән дигән соравына да илтифатсыз гына, ярар, дөресен генә әйткәндә, Хафизны башта ук җибәрәсем килмәгән диде. Ул арада ялт итеп Нурислам үзе дә киреп җитте. Я, күрше, ничек, килештегезме? Ярый, без риза. Аллага тапшырдык. Бик әйбәт, поезд иртәнге 5-кә килеп җитә. Миңа сәгать 4-ләрдән дә калмый кузгалырга туры киләчәк. Кичтән үк кирәк яракларны хәстәрләп куясы булыр. Ирләр өйдән чыгып китүгә, Зөлкамал сак кына: Гәззәбану балакаем, карале. Кичә безнең күршеләр тарантаска салына торган ястыкларына яңа матур тыш киерткәннәр икән. Син дә үз ястыгыңа теге зур чәчәкле, яңа теккән тышлыгыңны киертеп куймыйсыңмы соң? Җыенга барганда да шуны салырыгыз. Аннары дуга кыңгыравын бераз ялтыратып, кызыл тасма белән бәйләп тә куйсагыз, матуррак булыр идем. Бая Сәгыйдәләргә кергән идем. Килене Мәрфуга безне көтөсле үк җиз кыңгырауларын ялтыратып утыра. Шаклар каттым, самаварлары төсле ялык-йылык килеп тора. Иллә дә уңган булып чыкты бу киленнәре, дип сүз куертып алды. Эй, әнкәй, малайың үзе генә кайтасы булса, ниләр генә эшләмәс идем. Кушканны гына эшли торган кешеме мин? Ничек бердә сизмисең соң син? Менә инде ничә көн йокым йокы, ашым аш, эшем эш түгел. Эшләрем тулы ут.
Булай да бит мунчаны ю дидең, юдым. Аларга йокларга ак келәтне ю дидең, анысын да юдым. Инде аларны каршы алырга үземнең бирнә ястык җәймәләремне әзерләп куярга кушасыңмы? Дәшмәгән саен, килен кеше, ким кеше дип басымчак итүеңме? Кайнана булдым дигәчтә. Бу баланы рәнҗетмәгәем дип тә уйлый алмыйсың бит ичмаса. Килененең бу сүзләреннән соң Зөлкамал бераз уңайсызланып куйса да, сиздермәскә тырышты. Гәззәбану кызым, диде ул сак кына. Баянак Саҗидә сине үзләренә кереп чыксын әле дигән ие. Нәрсәгә икәнен әйтмәде әйтүен, көтәрмен диде. Бар әле кереп чык булмаса. Калган эшләрне әткәң белән бергәләп эшләп бетерербез Аллаһы буйырса. Син борчыла күрмә, яме, дип, килененең аркасыннан назлап кына сыйпап та куйды. Килене белән бу сөйләшүнең зурга китмичә тыныч кына тәмамлануыннан, аны картының да ишетми калуыннан Зөлкамал бик канәгать иде. Саҗидәнең борчулы йөзен, яшь белән мөлдерәмә тулы күзләрен күргәч, Гәззәбану сискәнеп китте. Ахирәткәем ни булды? Әллә тагын авырып киттеңме? Юк, авырмыйм анысы, шөкер. Тик Нурисламга шигем бар. Менә шул бөтен тынычлыгымны алды. Кичәдән бирле җанымны кая куярга белми изаланам. Нургалиләрне үзем каршы алырга барам дип ашкынып йөрүләрен күрсәң, Зариф абзый үзе бармакчы бит. Нигә дип безнекенә куштыгыз? Мөгаен, аның икесе генә сөйләшә торган яшерен сире бардыр. Китшәле, юкка үз башыңны да кеше башында катырмачы. Шикләнмә дә. Сер сөйләшер өчен әллә монда җаен тапмасларыймы? Эй, җаным, ул гынамы соң? Кичә көтү куганда түбән оч Майҗамал, Саҗидә карале, Ташкинда синең Нурисламыңның да хатыны бар икән дип сөйлиләр. Белә аны, йоклап ятма. Нәрсә генә булса да бүтән анда җибәрә күрмә үзен. Тәки Гәззәбану шикелле иреңнән колак кагырсың. Гәззәне әйтәм, гүзәлләрнең гүзәле булып та утырып калды. Ә синең саулыгың да ташка үлчим генә бит әле, ди күзендә йоммый. Ә син шул ыштыр битнең сүзенә ышандыңмы? Аны бит авылда гайбәт капчыгы дип кенә йөртәләр. Кеше котыртып йөргәнче, үзен генә белсәче. Инде без белгәне генә дә ничә тапкыр иргә чыгып карады. Берсе белән дә тора алмады бит. Тапкан котыртыр кеше, әҗәткәнә. Төкереп кенә бир шул гайбәтче сүзенә. Гайбәтче Майҗамал сүзенә төкереп тә тормасы имәле. Нурислам үзе инде 2 төн рәттән Зөмәрә дип саташа башлады. Үз тавышына үзе уянып китә дә, соңыннан йоклый алмыйча изалана. Сораша башласаң, дәшми йоклаганга салыша. Эй, ахирәткәем, тагы ниләр уйлап табарсың икән инде? Үлем көтеп яткан чакларыңны бик тиз оныттың әле син, җаным. Барына шөкрана кылып, иреңне назлап, үзең дә назланып кына яшисе урынга. Ярый, Зөмәрә дигәне дә булган ди, үпкән кышкан җилгә очкан. Ирең бит әллә кайда түгел, үз яныңда лабаса. Тазарып киткәнеңә куанып, нишләргә белми йөри. Тәскирә кызым дип үлеп тора. Менә минем хәлгә тарысаң нишләрең икән син? Синең хәлеңне аңламый дип беләсеңме әллә мине? Аңлыйм, бик аңлыйм, җаным. Ярдәм генә итә алмыйм. Әйе, үз хәсрәтең таулар кадәр булгач, минеке сиңа тары бөртеге күк кенәдер инде. Хәтта тары бөртеге кадәр дә түгел. Юкка хафаланып, үз-үзеңне бетермә. Миңа да чыгарга кирәк. Үз борчуларымда баш тинашкан. Бүген әнкәй белән дә шүт эләгешеп китмәдек. Ярый, Хак Тәгалә саклады тагы. Сүз бозау имезә дигәндәй, ахшамга соңга калабыз түгелме соң? Укы намазыңны, ихлас күңел белән теләкләреңне. Аллаһы Тәгалә безгә сыйын дип, Гәззәбану чыгып китмәкче булды. Теләгеңә алай гына ирешеп булса ела. Син менә намазыңны да калдырмыйсың. Теләкләрнең дә ниндиен генә теләмисеңдер. Алайса, нигә соң Аллаһы Тәгалә сиңа кайгы өстенә кайгы сала? Бар икән. Инде Аллаһы Тәгаләгә дә тел тидерә башладыңмы? Әстәгъфирулла, тәүбә әйттем исә кайттым диген. Акылыңа кил, Саҗидә, дип шактый ачуланып, ишекне каты ябып чыгып китсә дә, күңеленнән нидер сизенгәндәй ахирәтен кызганып та куйды. Ничек сизмәсен ди? Ахирәте урын өстендә ятканда, Нурисламның үзе тирәсендә йотардай булып йөргәннәре әле дә булса күз алдында бит. Нургали дә Маһирә янында шулай кылана микән? Аларныкы алай гына булмагандыр әле. Югыйсә никахлашуга кадәр үк барып җитмәсләр ие. Эй, Раббым, нигә шул кадәр түземсез итеп яраттың ул ират затларыңны?
хатын кызны гел хәсрәт кайгы өчен генә яраткансың ахры дип, ихтыярсыз авыр сулап куйды. Соңыннан бу уйларын иблис вәсвәсәседер дип, бер Алласыннан үзен ярлыкавын сорап, ахшам намазына ашыкты. Бу төнне Зарифлар йортында кем генә тынычлап йоклый алды икән? Хәер, кочагына сеңеп йоклаган сабый, әнисенең кайнар күз яшьләреннән мендәр тышының лышма булуын сизмәде дә. Июньнең иң матур иртәсе. Тирә-якта иксез-шиксез басу кырлар. Табигатьнең шушы матурлыгына, сафлыгына сокланып, талпына-талпына мәдхия җырлаган тургайлар тавышы күңелләрне сихри назга күмә. Иртәнге саф һава сулышларны иркенәйтә, бөтен җанны иркәли. Йомшак ястыкка терәлеп, сиртмәле тарантаста тирбәлә-тирбәлә, шушы илаһи матурлыкка таң калып, тыныч кына барасы гына бит инде Нурисламга. Аллага шөкер, Саҗидәсе дә терелде, кызы да матур гына үсеп килә, сыердан да уңдылар. Юк шул, барыбер нидер җитми шикелле, нигәдер җаны тынгысыз. Бара-бара да алда нинди хәбәр көтә мине? Әллә сөенеч, әллә Аллам сакласын дип уйлап куя. Малкайда нидер сизенәме? Югыйсә һич куаламый да бит үзен. Ә ул гел юыртып бара. Бәлки яшь хуҗасын каршы алырга барганын ул да сизенәдер. Поезд килергә ярты сәгать кала, ул инде станциядә иде. Дустының күз карашыннан икесе генә сөйләшер сүзе булганын шунда ук аңлады Нурислам. Маһирә, без теге куаклар артын карап килик әле. Кайтасы юлыбыз шактый ерак, бәлки бездән соң үзең дә барып килерсең дип, Нургалине ияртеп кызу-кызу китеп бардылар. Бераз китүгә тәмам түземлеге беткән Нурислам: "Зөмәрәне күрә алдыңмы? Ни хәле бар? Бу арада гел төшемә керә. Нишләптер бик начар күрәм. Тәмам борчуга салды әле ул мине", дип сорады. Әкренрәк. Маһирә ишетмәсен. Ул берни дә белми. Ә сиңа борчылыр урын юк. Ул Казаннан килгән бер татар кызын фатирына керткән. Шул кыздан яздырып сиңа хат җибәрде. Хәзер Зөмәрәң безнеңчә әйбәт кенә сукалый да башлаган. Әллә сезгә үзе килдеме? Юк, мин үзем бардым. Бик авырайдым инде, соңгы көннәремне йөрим. Игез булсалар ни хәл итәрмен, куркып торам ди. Чыннан да корсагы артык зур күренде. Без юлда көннәрне бәбәйләмәгән булса инде. Төшләреңә дә шуңа кермим икән дип, Нургали кесәсеннән хатны алып бирде. Монда гына укып бетерә алмассың, бик калын күренә. Озакласак, Маһирә дә шикләнә башлар. Кайткач аулакта иркенләп укырсың. Караны, сак бул. Саҗидәңә эләксә, утлы табада биетер, Аллам сакласын. Нурислам бераз тынычланып киткән кебек булса да, авылга тизрәк кайтып җитәргә ашкынып, чаптарны куа башлады. Куенындагы калын хат аның үзен дә чыбыркылап куа кебек. Юк-юкта хат салынган кесәсен капшап куя. Андагы билгесезлектән туган уйлар Нурисламны әллә кайлардагы Үзбәкстанга, Зөмәрәсе янына алып китте. Саҗидәсенең терелүенә өмете киселгән чакларда, аны авылга алып кайтып никах укытырбыз да, шунда яшәп калырбыз дип уйлаган вакытлары да булмады түгел. Зөмәрәсе дә аннан калмас өчен көеккә генә түгел, дөнья читенә китергә дә разый иде. Нурисламның еш кайтуларына да күбрәк Зөмәрәнең алай-болай була калса, безгә рәнҗеп китә күрмәсен, ризалыгын алып калырга тырыш дигән киңәшләре ярдәм итте. Авылга дигән күчтәнәч һәм бүләкләрне дә Зөмәрә үзе төяп җибәрә иде. Хәтта Нурислам исеменнән акча да җибәргәләде. Мондый вакытларда ул бер Алласыннан кылган гөнаһларын ярлыкавын сорап, сәдакам булсын дип багышлап куя торган булды. Бу мәрхәмәтле җилнең каян искәнен Саҗидә белмәде билгеле. Эх, Нурислам, белсәң иде син Хафизымны ничек сагынганымны. Мин киткәндә орчык күк кенә малай иде, үскәндер инде. Синдә кыз, миндә егет, кодалар булып китмәгәйек әле. Бирсен Ходай, улыңа нинди бүләк ап кайтасың соң? Кечкенә гармун алдык, дус кеше. Үзең шикелле гармунчы итәм дисең индеме? Дип Нурислам ничектер үзе дә сизмәстән артка борылып карады. Маһирәнең Нургали куенына тәмам сеңеп бетеп утырганын күреп, кисәк кенә авылда буларны көтүдән җанын кая куярга белми ут йотып йөргән Гәззәбану күз алдына килде. Нурисламның ачуы чыгыпмы, әллә көнләшеп тә инде, ачы итеп сызгырып, каты гына дилбегәсен тартып җибәрүе булды, чаптар кисәк ыргылып чабарга тотынды. Мондый кискен хәрәкәттән артка сөрлегеп киткән Маһирә ризасызлык белдерде.
Нигә шул кадәр куасың, Нурислам? Атың үз җаена гына атласын әле. Сезнең якларның шушы гүзәллеген тагын кайчан күрәм мин? Зинһар, ашыкмыйк. Тургайлар җырын озаклабрак тыңлыйсым килә, диде. Ярар, алай озаклап тыңлыйсың килгәч, тыңла инде, рәхәтлән. Ә мин әнә теге бездән артта калган артышлар арасына барып килим әле, дип, атны туктатып, дилбегәне дустына бирде дә элдертте генә. Әллә бәүлен тота алмый инде, дип, Маһирә аның артыннан көлеп калды. Нурислам артышлар арасында сузылып ятып, хатны йотлыга-йотлыга укыды. Аны үзендә саклый алмаячагын аңлап, юк иткәнче сүзен сүзгә күңеленә салып калдырасы килеп, кат-кат укыды. Инде вак-вак кисәкләргә йыртып бетергәч тә, хатның соңгы юллары күз алдыннан китмәде. Нурислам, бәгърем, бу хатым сиңа килеп кергәндә, мин инде, Аллаһ кушса, кутылган булырмын. Син Нургали биргән адрес белән Казанга барып, точнысын белерсең. Шуннан миңа хат та язарсың. Нургали артыннан хат җибәрергә әмәлен таба күргәме? Аларның кайтканын инде хәзердән үк түземсезлек белән көтә башладым. Малай тапсам, Ислам дип, кыз булса, Исламия дип исем кушарга уйлыйм. Син ничек теләриең? Язып җибәр. Игез генә булмасалар ярарые, бик куркам. Бала бераз исәя төшкәч, Казанга барырга хыялланам. Шунда күрешерик, Аллаһы боерса. Сагынганда айга кара, мин дә айга карармын. Күз нурларың айга төшсә, шуннан эзләп табармын. Хуш, Нурисламым, үлеп сагынып, бер күрергә зар интизар, Зөмәрәң. Иртәнге намаздан соң ук мунча ягып җибәрделәр. Гәззәбану җәһәт кенә су китерде. Аннары Нургалиләрнең кайтып җитү вакытларын чамалап, үз башын алыштырырга кереште. Ире җибәргән затлы күлмәген кулына алса да, никтер киясе итмәде. Гәүдәсенә бик килешле итеп тегелгән бәби итәкле җете ал сатин күлмәген киде. Ал ефәк җепләр белән баш-башын үзе чиккән ак батист яулыгын артка чөеп бәйләп куйды. Калын чәч толымнарына көмеш чулпыларын такты. Аякларына тән төсле юка филдеперс оекларын һәм баскан сайын шыгырдап торган куе кызыл күннән тегелгән каймалы башмакларын киде. Зариф абзый килененә каш астыннан гына күз салып, «Субханалла, Ходаем биреп тә караган инде гүзәллекне. Кара син, һәр атлаганы сайын ымсындырып торырлык тулы төз балтырлары гына да кайсы ирне әсир итмәс. Яман күзләрдән үзең сакла берүк. Инде бу балага көндәш сабырлыгын да бирсәң ие бер Аллам», дип уйлап куйды. Шунда ук бөтен авылына бер дигән сөйеп туймаслык хатынын оныттырып, улыбызны үзенә карата алган Маһирәсе нинди зат икән? Шул кадәр зур байның укымышлы бердән бер кызы авылга, җитмәсә көндәш өстенә кайтсын әле. Бар икән кыюлык, тәвәккәллек. Аллага тапшырдык дип уйлап, үзенең һәр чак укый торган дугасын кабатлады. Рабби ясир ва ла тугассир, сахил галейна я Рабби ва таммим бил хайр. Авыл башыннан ук ишетелгән үз кыңгырауларының чыңлавын беренче булып капка төбендә басып торган Хафиз ишетте. «Бабай, бабай, кайталар, тизлек чыгыгыз!» дип сикергәләргә дә тотынды. Зариф абзый бисмилласын әйтеп, зур капканы киереп ачып җибәрде. Үзе урам якка чыгып, бер кулы белән Хафизны җитәкләде. Икенче кулын каш өстенә куеп, күзләрен Нургалиләр кайтасы якка төбәде. Киленен дә үз янына чакырды. Тик Гәззәбану урам ягына чыкмыйча гына каршы як капка баганасы янында тукталып калды. Менә ниһаять атлар капкага якынлашты. Гәззәбануның күзе иң элек Нургалигә төште. «Абау җаным, танымаслык булып үзгәргән түгелме соң? Әллә аркасын бик төз тотып утыргангамы, өстәвенә баш киеме дә әллә нинди биек булгангамы, әллә янында рәттән утырган хатын кыз кечкенәрәк гәүдәле идеме, ире аңа гаҗәеп озын буйлы булып күренде. Гәззәбануның бу көннәрдә рәтләп йоклый алмавыннан болай да төссезләнебрәк калган йөзе агарып китте. Тез буыннары да хәлсезләнеп, күз аллары караңгыланып әлҗемелҗе килде. Ярый әле капкага терәлеп баскан икән. Нурисламның «Тррр, чаптар» дигән тавышы да колагына тынык кына булып ишетелде. Һәр вакыт ачык капкадан кирип китәргә ияләнгән ат урам якта ук тукталуына разый булмады ахры. Башын югары күтәреп кешнәп җибәрде.
Алгы уң аягы белән берничә мәртәбә җирне кайызлагандай кискен хәрәкәтләр ясады. Аннары башын чайкый-чайкый тыпырдап, бөтен гәүдәсен биетеп торды. Күзен аттан ала алмый карап торган Хафиз: «Бабай, кала инде, безнең чаптал миңа биеп күрсәтә, име? Әллә теге мыеклы абый минем әтиме? Янында апай кем икән ул? Баш өстенә әллә нәрсә куйган», дип Маһирәнең калфагына төртеп күрсәтте. Ул арада Нургали тарантастан очып төштемени. «Әссәламәгаләйкүм, әти, исән-имин торасызмы?» дип кылачларын җәеп килә башлауга, Хафиз әллә ятсынып, бабасыннан ычкынып әнисе янына йөгерде. 3 ел буе күрешмәгән, сагынулары хәттин ашкан ата белән угыл кочаклашып күрештеләр. Күңелләр тулышты, күзләр дымланды. Гәззәбану ниһаять үзен кулга алды. Күз карашы ихтыярсыз тарантаска төште. Маһирә әле һаман шунда утыра. Нурислам белән нидер сөйләшәләр. Гәззәбануның нәфрәт тулы күзләре көндәшенә текәлде. Аның буйга үзеннән күпкә кайтыш булырга тиешлеген һәм йөзе төсе белән дә үзеннән артык түгеллеген чамалап алды. Шөкер, азга гына булса да тынычланып киткәндәй булды. Шул чак Нургалиенең елмаеп үзенә таба килгәнен күреп: «Улым, менә бу кеше синең әтиең була инде. Күреш үзе белән», дип, Хафизны аркасыннан йомшак кына этеп, әтисенә каршы атлатасы итте. «Юкла, ул минем әтигә охшамаган, аның киемнәле дә әтиләрнеке төсле түгел», дип, Хафиз баскан җиреннән кузгалырга да уйламады. Әтисенең тәмам түземлеге төкәнеп: «Улым, бәгърем, менә син нинди матур, зур булып үскәнсең. Кил әле, балакаем, мин бит сине үлеп сагындым», дип, Хафизны күтәреп алып күкрәгенә кысты һәм шашып үбә башлады. Менә күрәсеңме дигәндәй, Гәззәбану тагын көндәшенә төбәлде. Шул чак тарантас тирәсендәге бала чаганы күреп исе китте. Кайчан шулай җыелып өлгергәннәр диген? Әллә гел көтеп торганнар инде? Күрше күләндә капка төпләренә чыгып баскан. Тагы ни күрсен? Кайнатасы Маһирәгә тарантастан төшәргә булышып маташа түгелме соң? Бар икән. Нәрсә дип ялагайлана инде шуңа? Җитмәсә күпме күзләр карап торганда. Монда кадәр кайткач, үзе дә төшәр әле, дип кайнатасына да үпкәләп куйды. Улы белән мәш килгән иренә дә, күңелендәге иң авыр сорауларга җавап табаламмы дигәндәй, сөзеп карап алды. Өстендәге затлы постаудан, тезләренә кадәр итеп тегелгән ябык якалы чим кара казакие, тирән эшле биек баш киеме, фәс, аягындагы ялтырап торган читек кәвешләре һәм нәкъ байларныкы сыман җибәргән купшы мыеклары бары да Нургалине танымаслык итеп үзгәрткән. Үз-үзен тотышы, хәтта аяк атлаулары да ят булып күренде. Нургали улын кулында кысып тоткан килеш, икенче кулы белән хатынының иңнәреннән кычып алды. Әмма аннан килгән хушбуй исе дә, үзен тартыныбрак тотуы да ят иде. Маһирәсе карап торгангамы, Нургали чыннан да элеккечә бөтен күңеле белән ачылып китә алмады. Гәззәбану иренең бу аңлаешсыз халәтеннән гасабиланып: «Нәрсә булды сиңа? Хәзер мин нишләргә тиеш? Баланы да ятим», дип башлаган сүзен дә әйтеп бетерә алмыйча, кайнар күз яшьләренә тыгылып, әтисе кулында утырган улына капланды. Нургали тиз генә баланы җиргә бастырды. Күңеленең бар җылысын биреп, сөеклесен юатмакчы булды. Әмма соң иде инде. Аның йөзе буйлап гөрләвектә яккан күз яшьләрен туктатырга, ай-һай, кемнең генә көче җиткән булыр иде икән. Ул бу хәлендә көндәше белән йөзгә-йөз очрашырга теләмәде, тиз генә өйгә кереп китте. Гәззәбану артыннан ишетелеп калган көмеш чулпыларның чыңлавы Маһирә колагында үзәк өзгеч моң булып, бик озак сакланачак әле. Ул Нургалигә ияреп авылга кайтуына шул мизгелдә үкенеп тә куйды кебек.